çekmek istiyor. Şimdi geliyor önemli bizim yubilerimiz bugünkü. Evet, şolay. Mene bizim yedimizde креорна, шундай моториттер, ялитурна, театр начинается с раздевалки девейтелер, ресторан инде, бедрефтен татана, менә шундай инде Аллага шөкер, бөтен дөньябыз чип-чиста, гел тора безнең. Дача движение белән, менә мысы хатын-кызларныкы шулай. Көзгесе бар инде, хатын-кызларга көзгене күп куйдык. Монда да менә үзеңне карап торырга. Хатын-кыз көзгедән карарга ярата, менә шулай. Менә инде шундай матур залларыбыз. Аллага шөкер. Менә безнең инде кунакларның исемлеге шулай матур гына язылды. Менә шулай матур гына безнең оформлениялар бүген ясадылар. Монда инде безнең әйдәгез әле сездә рәхим итегез әле, мин сезгә күрсәтим әле. Монда инде безнең чәй өстәле. Татар халкы бит инде шулай тәмләп чәй эчәргә ярата. Менә шулай. Бик тәмле, бик матур, самавар гөрләп, кайнап утыра. Менә шулай. Залыбыз зур, без инде 80 кешегә кадәр утыртабыз. Бүген инде безнең менә шундай Фәрит әфәндегә, Фәрит Салихович дип әйтәм әле, 70 яшьлек юбилее шундай матур итеп стендлар ясап. Менә искиткеч, бу 70 ел үткән гомернең һәрбер мизгеле, мин әле уйлыйм, монда һәрбер мизгеле түгелдер. Бөтенесе булмый. Менә искитмәле, мин инде кичә моны укыдым. Менә сезнең шундый матур юбилеегез белән ихлас күңелдән тәбрик итәм. Рәхмәт. Менә ул бит инде бу сезнең теге 70 ел яшәп матур тормышларны шулай күреп, җитәкче булып эшләп, үзе бер шатлык бит. Аллаһы Тәгалә сезгә шундый юлын ачкан. Киләчәктә дә шулай сезгә яшәргә насыйп булсын. Üstelerimiz matur indi bizden şulay Allah'a şeker appak menə kızlar altın tasmalarını da altın tasmalarını da koyalar. Artistler kirdi indi bizim artistler bu yakta. Artistler teginde şey istedi diye bekledim. Bunda bizim stüdyo bugün indi biz şulay artistlarını menə bu bölmege oturtabız. Bunda indi onlar. Bu benim stüdyo. Menə Ferit Efendi elə siz biləsizmi, yoxmu? Təmli bulsun bizden mənə şunda pişer bitindi. Mənə şunda pişer bizden təmli bulsun. Hayırlı hürmetli dostlar deyip mənə şulay hər bir tamaşaçını, hər bir tamaşaçılarını mənə şunda rizq əzirləyib şulay. Üç kızım bırakırdım. Hazır Hazır üç kızım bırakırdınız. Mən də şul bütünəyi bir indi benim. Miştel şunda, usulutqı şunda. Mənə şulay təmli ilə rizqlarını xalqıma yaratam indi göstərgə, şulay işlərgə olsun.